Чираттагы сәламебез район күләмендә күпләргә таныш булган мөхтәрәм якташыбыз Аббасова Зәйтүнә Хайдаровнага юллана. Бүген ул үзенең матур туган көнен каршылый. Шул уңайдан аны улы Илдар, килене Гүзәл ихластан котлыйлар. Сөекле әнкәебез, гомер барышында син байтак йокысыз төннәр һәм безнең өчен кайгыга күмелгән көннәр үткәрдең. Уйлама, без белмибез, күрмибез, булмаса аңламыйбыз дип. Киресенчә, без барында аңлап яшибез һәм синең алдыңда мең бурычлы икәнлегебезне беләбез. Хәлләреңнән килсә гафу ит, әгәр рәнҗетерлек сүзләр әйткән булсак. Бүген туган көнеңдә сиңа кояштай озын гомер телибез. Бәхетең гомерле, гомерләрең бәхетле булсын. Беләбез, син әтиебезне югалту кайгысын әле дә бик авыр үткәрәсең. Дөрес, бу югалту барыбыз өчен дә бик авыр булды. Ләкин син бел, без исән чакта син бер кайчан да ялгыз булмассың. Хәле бездән килгән кадәр тормышыңны бизәргә тырышырбыз. Әни дигән сүз кыска да, тик кадере күп аның. Ике дөнья җәннәтендә урыны булыр аның. Әнием безнең өчен генә һаман да яшәп килә. Безгә бар сөю, назын да, мәхәббәтен дә бирә. Бүген җитте туган көнең. Ял ит әйдә утырып. Сиңа теләкләр телибез, кушу җитеп, тутырып. Кадерле Зәйтүнә Хайдаровна, улыгыз һәм киленегез сайлаган җыр сезгә бүләк булып бара. Рәхәтләнеп тыңлагыз. Bugün bizde olu beyram, әниемнің бәйрәме. Biz balalar kötüp aldık senin tuğan gününe. Yalama, әнием yalama, yaşını kıyaşırsın. Sağışlarını kız geçir, yapraklar itip sevsen. Yalama, әнием yalama, yaşını kıyaşırsın. Sağışlarını kız geçir, yapraklar itip sevsen. Daralsın sağışmanların, kaygıların daralsın. Sinimından sandık aşka bir matur jır yaralsın. Yalama, әнием yalama, yaşını kıyaşırsın. Sağışlarını kız geçir, yapraklar itip sevsen. Yalama, әнием yalama, yaşını kıyaşırsın. Sağışlarını kız geçir, yapraklar itip sevsen. Kuzgatma, әнием kuzgatma, күңелің яраларын. Яшьлегеңнең төсе булып, бой китте балаларың. Ялама, әнием ялама, yaşını kıyaşırsın. Sağışlarını kız geçir, yapraklar itip sevsen. Yalama, әнием yalama, yaşını kıyaşırsın. Sağışlarını
Алдагы котлау хаты Кабат Зәйтүнә Хайдаровна Аббасова өчен яңгырый. Бу юлы аны яраткан кызы Эльнара, әнисе Рауза Биляловна котлыйлар. Әлеге теләкләргә Ханбиковлар гаиләсе дә бик теләп кушыла. Тормыш юлымда яшәү өлгесе булган әнием. Син җирдә безнең иң газиз, якын кешебез. Син балаларыңны тудырган, күкрәк сөтен имезгән, җыр көйләп бишектә дирбәткән. Беренче елмаюыбызны күреп куанган, туган телне өйрәткән, халкыбыз моңын күңелебезгә сеңдергән. Әниебез, синең кылган изгелекләреңне санап бетерү мөмкинме соң? Без сине яратып, сиңа сыкланып, синнән яшәү көче алып яшибез. Котлы булсын матур туган көнең, бүген бер ел өстәлде үзеңә. Җыерчыклар түгел, изгелегең, нурлар сибеп тора йөзеңә. Иң кадерле, газиз кешебез син, бу буш сүзләр диеп уйлама. Әниләргә сыйынып яшәгәннәр бәхетен таба якты дөньяда. Гомерең матур узсын әнкәебез, кайгы хәсрәт килә күрмәсен, йөзең һаман аяз, көләч булсын, күзләреңнең нуры сүнмәсен. Япь-яшь чактан ук бәхет һәм мәрхәмәтлелек йолдызы билгеләгән кешеләр сирәк очрыйдыр ул хәзерге заманда. Андыйлар ачык йөзле, искиткеч акыллы да, әдәпле дә. Аларның дуслары күп, гаиләләре чын мәгънәсендә бәхетле яши. Шундый кешеләр белән дөнья да яктырып китә сыман. Безнең дә әлеге сыйфатларга ия булган туганыбыз бар. Үзенең кайгыртучанлыгы, ихлас һәм ягымлы күңеле, кунакчыл булуы белән безнең дә, балаларыбызның да күңелен күптәннән яулаган туганыбызга без иң саф хисләребезне, иң матур котлауларны җиткерергә ашыгабыз. Шатлыкларыбызга безнең белән бергә сөенүче, авырлык булганда гел ярдәм итәргә ашкынып торучы якын кешебез белән киләчәктә дә бергә бар нәрсәне уртаклашып, матур итеп яшәргә язсын иде. Сөеклебез, каршылыйбыз бүген синең көтеп алган гомер бәйрәмең. Якыннарың җыела бүген яннарыңа, өзеп сиңа чәчәк бәйләмен. Без дә килдек бүгенге бәйрәмгә, чәчәкләр кулыбызда. Ак чәчәкләр, ак бәхетләр булсын гел юлларыңда. Кадерле Зәйтүнә Хайдаровна, алдагы җыр Кабат сезнең өчен яңгырый. Бәхетле булыгыз, туган көнегез котлы булсын. Котлы булсын әни туган көнең, назлап кына сиңа дәшәрбез. Алла бирса синең белән бергә, узак еллар тагын яшәрбез. Рәхмәтем зур сиңа озак яшә. Безгә бит син бик зур юаныш. Арып талсак тормыш юлларында, син бар әле безгә таяныш. Рәхмәтем зур сиңа озак яшә. Безгә бит син бик зур юаныш. Арып талсак тормыш юлларында, син бар әле безгә таяныш. Рәнҗемәче әни үскән чакта, төрле чакларыбыз буладыр. Яхшылыкларыңны безгә бирдең, синнән генә үрнәк алганыбыз. Рәхмәтем зур сиңа озак яшә. Безгә бит син бик зур юаныш. Арып талса
turmuş yollarında sen bar eli bizge tayanır. Yaşalıyani bizning üçün bu biteli ömür uğratası yakınların balaların bilen köp ömürler bulsun ötesi rahmetim zor sana uzak yaşa bitsin büyük zor yuvanış varıp dalsak durmuş yollarını da sen bar eli bizge tayanış rahmetim zor sana uzak yaşa bizge bitsin büyük zor yuvanış dalsak durmuş yollarını da sen bar eli bizge tayanış varıp dalsak durmuş yollarını da sen bar eli bizge tayanış sen bar eli bizge tayanır.